Бүгін біздің үмітіміз бұр, ошо теклім ғәм араханан бұнамын деген құйдықталары асылыр, жүрі ағзалары қайынығына өттінлік бергетіп баш батып олтырыр. Хез ұшында қатнашуығыз менен инде еңеусілер. Енген кешелер, приз алған кешелер қабат бұл байрамдарда қонақ болып қына қатнаша алалар. Әхіз бұнда яғынан фәхім алып, тәжірбе ұртақлашып, өдерге теклімге ұсталар түлестолары менен аралашып, яңы бір мәктәп өткендей болып, келәһі бәйгелерге тағыландығырақ әзірленіп байтасақ қығыз. Һәм үдігіздің артығыздан башқалардыла ертесек қығыз. Башқұрт халқының мәшһүр Урал Батыр Құбайырын яттан башқарусы балалардың йыйындары Башқұртстанда 1994 елдарда башлана. Уларды Башқұртстан Мәгариф министрлыгы Башқұрт Құбайырлары менен бәйле урындарда оештыра. Быелгы 13-нче республика конкурсы Туймазы районында Кандракүл буенда үтте. Біздің команданың төп темасы инде быел визиткалы алдық. Космонавтика елы һәм республикала дуслык елы. Космонавт biz дәүләт ташырга булдык. Сөнки дәүләт 2нче тапкыр килә. 4нче класста укырга килгәндә 4нче класста беткәс һәм менә 6нчы класста беткәс тулыгын саятлап, инглиз һәм рус телләрендә ятлап инде шулай итеп космонавт булып осырга килде. Дәүләт бите Урал Батыр бәйгеге киткәнен беләһегезме? Беләбез, без буны һиздек. Ни өчен шуны беләһегез? Сөнки нык талантлы бала. Урал Батырга һөю гаиләнән килә. Иң беренче уның агаһы Сафин Айгиз, шуның апаһы, шуның үзе, хатта бына 7 яшьлек кенә һеңлеһеле Урал Батыр эпосының 400 юлын ятлаган. Бына шундай аларның гаиләнән килә. Әсәһе фельдшер булып эшләй. Шулай булуга карамаста 4 балаһын да үзе өйрәткән. Илмир Рахметов бу беренче санлас карты мәктәбенең 10нчы класс укучысы. Башкорт теленә, башкорт мәдәниятенә шул тиклем нык мөкиббән гиткән, үз телен, үз табигатен, үз туган ягын һөйгән, шул тиклем талантлы бала. Акбудатты алырга, уга өйәр халырга. Акбудатты алырга, уга өйәр халырга. Физ булмаһа улатты, был дөньянан йөргә. Җете дәйәү ебәрде. Күктә торган будатты, урынын үдем күргәзде. Улар баны бастырды. Тоталмаган яхшылык ат уларга килмәне. Диюләрем гарлыктан кире илмә инмәне. Күктә калды хур булып, җитегән исемдә мәңге калды ут булып. Элеккерәк бәйгеләрдә ошо Урал Батырның үзе буенча гына сәхнәләштерү булһа, адактан талаптар үзгәртелде. Балаларның ошо эпостарга карата белеме, аңдайрәһе киңәйһен өчен уларга шундай тәкъдим индерилде инде. Будан эпостарда сәхнәләштергә мөмкин дигән. Идүкәй менән Мурадым беренче тапкыр яңгыраны, Акбулат, шуның Заятүләк менән Һәүһәләү, хатта Удак-Тудак, Балабәшнәк дигән бер эпос бар бит инде һуңгы елларда табылган. Хатта уны ла бына 2 команда сәхнәләштергән. Димәк, балалар бына ошо Урал Батыр циклындагы кубайырларны хидемләп, бына ошо байрамга алып киләләр. Бу бик әйбәт күренеш. Элек сыгыш яһаган студентлар, укучылар хәзер студент буларак сит телдәрдә һөйләп ярыштылар. Менә һуңгы вакыттарда Урал Батыр эпосын ЮНЕСКОның шедеврлар исемлегенә индерү турында сүзләр алып барыла. Бу юнәлештә эшләр күп эшләнде. Бу эпос берничә телгә тәрҗемә ителде. Һәм бу эпостар буенча Урал Батыр эпосы буенча төрле гамәли фәнни конференциялар үткәрелде. Һәм әлеге вакытта үзебездә лә, башка сит илдәрдә лә бұл эпостың материалын кулланып, төрле кимәлдәге диссертациялар, диплом эшләре сит илдәрдә һәм үзебездә лә якланды. Абруйлы жюри бәйгелә катнашкан 57 тамаша араһыннан айрыуса сакуларын баһалай. Башкорт кубайырларын сәхнәләштерү буенча беренче урын Ишембай районы төркеме уйнаган күренешкә бирелә. Ишембай калаһының кадет мәктәбе укучылары үзләрен сәнгать осталары итеп таныта. Килбердектә, тизлектә
Көслүлүктә, зурлыкта, кидгирлектә, күндүз дә, төнне йоклап ятканда, арыслан, булан, капланы, аю тагы бүтәне, улар бездән кәммени? Ташка төкөлөп аягы, үлән төтүлөп аягы, һич бер сакта акамай. Яйге эсилә, өс салмай, ырашкыла тун кимәй, бәрәйәнгә укталха, бер дә сукмар йөкмәмәй. Теш тырнагы коралы, үз кулында теләге, һич тә талмай беләге, һич адамай йөрәге. Biz мына башкорт теле укытучылары музыка белгечләре түгелбез. Нәфис тел остаһы түгелбез. Безгә ярдәм кирәк. Музыкаль белгечләр ягыннан, нәфис сүз осталары ягыннан, режиссерлар ягыннан. Нигездә үзебез генә әзерләйбез. Менә безгә шуныһы кыен. Башкорт теле укытучыларын гына аударып калу дөрес түгел. Шуннан кайткас, һезнең мына команда урын алмады, безгә үпкәләргә лә уларның хакы юк. Çünkü ular bizge yardım etmeyler. Numuna ben kızım da ederleyim şuna vet. Ben uzun repetitorstva yallanım indi dumbrala oynarga. Uzun tırışıp duram indi. Uzun gene ederleyim ben onu. Bütün hele okutusu, başkurt tili okutusu gana cevap berge teştik. Yani biz bunda komandаны alıp kileriz, ular için biz cevap bereriz. Bizge yetişmeyinde şu muzika bilgisleri, rejissörler, nefis söz ustaları bizge yardım ettinlerini. Bizge başkurt tili okutusularına gana şunday kıyın. 42-нче биттән карагыз, Уралдың хүдәре. Патша дигән бәндәне, кеше хуйыр яланы. Патша дигән нәмәне, кеше хуйыр яланы. Ишетеп тә, күреп тә, ниса елдар йөреп тә, һич бер ердә күрмәнем, барлыгын да белмәнем. Мин ят яла белмәем, үлем дигән явызды үлтерергә уйлаем. Дигән үзе ишеткәс, Уралдың төптө сит кеше икәнлеген беленгәс, ярандар да, батырдар, Батша яклы карт корылар Уралга кызы бирүдән, уны кыяу кылудан барыһы ла димләшкән, батша буга шашкан ти. Тыңлап ултырган вакытта төрле фикерләр туа. Кирәк микән, түгел микән, дөрес юлдабыз микән дигән фикерләр туа бит. Чөнки башкаручыларның кимәле бер түгел. Кимәлдәре бер булмаһа, мин уйлыйм инде сынапта алтын табу өчен бик күп көмөргә кирәк. Менә бында ла шулайдыр дип уйлыйм. Леметләп йөргән батыр көсөн. Дур тегезә килегез, үлемезләп йөргән батыр көсөн белегез. Кулыгызга ян бирһәм, арысланыма бирегез. Көсегез етә ташларга, ян шишмәгә сөйгез. Инде һез әйтегез, минең кулга төшәгез. Күбәләктә усагыз, дөйдәрне кыйратып, ян шишмәнән һу алып. Кире һезгә килгәндә, онталканда итегезде, күбәләктә янегезде, кайһы ердән табайым? Дигәс булар көлгәндәр. Башылды, булды. Инглиз һәм урыс телендә һөйләсәкмен. Hanten nehmen Jan Verde, who had sown sugar and oil, the looking as if they would make real butters. When they grew up, Jan Verde promised to take them all and hinting. When his sons came of age to teach and the task in the slaver and the father, they had a habit of drinking the blood of the game he lands in order to be strong. As birds of prey, he used to tutor with his sons came of age. А когда неизвестно, было, говорят, такое место, куда ничья нога не ступала, и душа ни одна не знала, что там суша была одна. С 4 сторон окружала эту сушу морская вода, и проживал там старину старик по имени Янберде с Янбекою, старухой своей. И куда бы ни шел он с ней, был повсюду им путь открыт, откуда старуха, та и старик появились в этих краях. 2004 елдан башлап Урал батырга йөрибез. Менә безгә Разилә дигән иптәшем бар, уны менә алмашлап йөридек. Ул 1 ел бара, мин 1 ел бара, инде менә шулай итеп хәзер үземә генә калды. Балтаста Урал батыр рухын үндермәйбез.
6 ел үҙем Урал Батыр командаһын әҙерләп эпосты һөйләтеп йөрөймөн. Менә быйыл яңы команда, нисек булыр белмәйем. Өр-яңы балалар, бөтөн һөйләп үҙебезнең мәктәптән, Тусыбай урта белем бирү мәктәбенән, райондан Диманык бер мәктәптән, менә Яхин Булат гитарала уйнай һәм думбраны ла тиҙ генә отоп өйрәнеп алдык. Аллаға шөкөр тибез инде. Гүзәл, менә бик тырышҡыҙ инде бөтөн яҡлап. Безнең мәктәптә башҡорт рухы үлмәгән, йәшәй һәм бер ваҡытта ла бөтмәне. Әлгә хәтлем. Белмәйем тием инде, шул Ҡарғалы ауылынан килгән ҡыҙ, менә Шиланусова Ксения, ул Андреевна Пермьдан күсеп килгәндәр ине. Менә быйыл 9 класста без Урал Батыр эпосын өйрәндек. Мин һәр балаға 50 ел ятларға тинем, һәр бер ерҙән. Һәм ул 50 ел ятланы, башҡортса ятланы. Апа, ты, можно на русском я учу? На русском. Мин хәҙер дәрескә видеоны алып килдем. Ошо Урал Батыр эпосында булғандардың барыһын да күрһәттем. Ул менә шундай рухланып, апа, ты инде, минең дә бараһым килә шул конкурска, ты. Һәм менә без инде рус телендә ятланык. Урал Батырда инглиз телендә ятланык. Своего не имели скота, не обзаводились добром, даже не вешали котла над полыхающим костром. Не знали, что такое болезни, смерть была им неизвестна. Полагали, для всех на свете сами они являются смертью. Спасибо. Слова Заркума, 63-я страница. А Игет мой, не обессудь, я открою, в чем дело суть. Вдали отсюда, в той стороне, в необъятной птичьей стране, есть царь по имени Самрау. От солнца дочь его рождена, вся красы небесно полна. Сватался я, но за меня ее не отдали, мол, ты же змея. Тогда обратился я к отцу, дни и ночи его молил, отец со сватой ее говорил. А не отдаст, объяви войну, спали дотла всю птичью страну. Иди на охоту, отец сказал, змеиную кожу надеть приказал. 12-рогого оленя схвати и съешь сегодня, сказал. Если сможешь его проглотить, в разных обликах будешь жить. Ксения, давайте слова Урала. Знаю о том, что есть 5 стран. В одной из них родился я сам, 2 из них осмотрел по пути. Чтобы 2 другие найти, шел с надеждой я в груди. Кого я только не повидал, где я только не побывал. Всюду один себя важным считает, другой при нем голову склоняет, сильный слабого попирает. Есть на свете злодейка смерть, нельзя простым глазом ее узреть, беспощадна и зла ее плеть, очень трудно ее одолеть. От трудов она отрывает, у родителей не щадя, драгоценных детей отбирает. Башҡорт ҡобайырҙарын сәхнәләштереүҙә 2нсе урын Сибай ҡалаһы төркөмөнә һәм Ҡыйғы районы әҙерләгән тамашаға бирелә. Сибайҙар һәр йылды яҡшы сценарий, махсус режиссер һәм көй ҡуйыусы ярҙамы менән күркәм тамашалар ҡуйып килә. Нисә йылдар буйына үҙ йәш түккән, ҡан ҡойған, илде үлем батҡанды күреп, һаман түҙәмһең. Һине болғап сабырҙай, илем ҡоно юлларҙай, ҡан һарайын ҡыйырватып, ил батыры булырҙай, берәй батыр көтәмһең. Намыҫландым илдең ҡонон юлларға, бир олатай ҡылысты. Туҡта, илде ут ҡаплағанда, нисек туҡтайым, олатай? Туҡта тимен, ҡандан ташҡын аҡҡанда, яуға сапмаҫ батыр ир, илгә батыр булырмы? Туҡта тигәстең ла һин, торомтайҙай булма һин. Бер ус бейҙе ҡырғандан, ил дә тынмаҫ, яу бөтмәҫ. Албаҫылай ҡушырҙа, ил өҫтөнән юйылмаҫ. Уралға антын биреп, ал ҡулыңа ҡылысты. Ҡанға барҙа ҡулың бир, исеңдә һаҡла намыҫты. Һарайға бар, түрен ал, яуна баш бул, ҡулыңа ал. Даның илгә таралһын, таянырлыҡ ил булһын. Илде ҡулға алғанһың, ҡуш урҙаның ҡушына, шунан яра сабырһың.
Башкортостан Милли музейының Туймазы районы филиалы Урал Батыр Кобайырын башкаручылар өчен махсус тирмә корды. Туймазы ягында бөтә башкорт ырулары этнографияһы буенча бай материал тупланган. Мәсәлән, бик күп шаршаулар, хугылган сүпләм тактамалдар Балтас, Яңавыл, Архангел ягының башкорт авылларында хатып алына. Тартма бау яки урын тарткыһы Белорет районынан, Сигүле Алляпкыс менән Туз Кумта Бардам районы башкортларында табыла. Мен бұл эпосты ең бірінші үдім яратам. Чөнки үдін яратмайынса балаларға өретіп болмай. Оны ең бірінші дұрыс етіп, эпосты аңлы етіп, оқып, алырға керек. Һәм әр бір шол эпостағы әр бір янбирді екен, янбирді ролін үдін дұрыс етіп башқарыға керек. Янбике екен, янбикені, һәм бұна әр бір қошты, янлікті балаларға еріне еткіріп, сөйлеп көретірге керек. Мен бигрәк тә шуның өстендә эшләргә яратам. Урал Батырды үзебез укыйбыз бәләкәй сактан, оның хүрәтле китаптарын карыйбыз бәләкәй сактан. Шуннан мин бәләкәй сакта шул хүрәтле китабын ятлап алдым, комиксты. Шуннан зурайгас инде нишләп мин ул Урал Батырды ятламаска тиешмен әле. Барып кайтайым әле, миндә Айрат агайдар кебек, Гөлсәксәк апайдар кебек, бердә республиканы дөрләтеп калды, кайтайым әле дигән уй булды миндә. Шуннан тотындым инде Урал Батырга 6-нчы сыйныфта. Шуннан 6-нчы сыйныф, хәзер менә 9-нчы сыйныфта мин теге елда Урал Батыр конкурсында катнаштым. Һәм монда 3-нче урынны яуландым инде. Ә быелгы елда мин викторина буенча килдем. Районыбызның яшь укытучыларына, мәктәптәге укытучыларга үземнең эшемдә йомгаклап, бик зур гына халык иҗаты дигән тапты туплап кайтам. Үзебезнең җирлектәге халык иҗатын бәян. Авылыбыз бик талантларга бай, менә егетләр бейи, без менә эпостар ятлайбыз, төрле сараларда катнашабыз һәм бөтәбездә шигырьләр язабыз, менә гәзитләрдә күпкән шигырьләребез сыгам. Менә бөтәбездә бик талантлы дип әйтергә мөмкин инде үзебезнең халык. Без рәхәтләнеп, шуны ятлап йөрибез. Бездә шул дәртле генә безгә укытучылар өйрәттеләр инде. Балаларды үземнең төркемемә ялып итер алдынан уларды сөйләтеп карайым. Шигырьләр яздырып карайым, бирки генә шигырьләрне сөйләтеп карайым, әкияттәр сөйләтеп карайым һәм шунда күрәм мин уларның кимә нимәгә маһир икән. Һәм буна шундан кайсы сакта уларның буна айргымдан үтеп баргандала, уларның сөйләшеп китеп барганнан да мен бирки генә укучыларны карап, байкап куям. Бұл миңа Урал Батыр эпосын сөйләгәндә кек булырга охшай. Буна Карганы, колыгынды килештире түгелме? Беренче стадия минеңсә ул Урал Батырда укып сыгу. Шуннан инде яйлап кына инде төшенә башлай. Мин бик ярата башкарганым Хамай кошта һөйләү, белеп күрәм. Иле күрергә сыктым мин, ер кошынан түгелмен, яшәй торган илем бар, илһез етем түгелмен, ердә һич кем тумастан, берәү аяк басмастан, куш булырга яратлап, айды, кояшты күзләп, үзенә яр хайлаган, икеһен дә арбаган, бар коштарга баш булган, самраватлы атам бар. Кобайыр ул халыктың 100 ел буе тупланган һәм 100 иҗатсының хисен, йөрәген, рухын, акылын һәм дүйім милләттің цивилизацияның акылын туплаган бер код, бер катмарлы йомак һәм уны тота килеп 3 минутта, 5 минутта асып та булмай. Һәм уга юрәт итәргә ярамай да. Ул тәкәбирлек булыр ине. Үз халкыңа үзең тәкәбирлек кылу булыр ине. Шул яһәттән минең теләгем бана Кобайырды һөйләгәндә, ягъни эпосты һөйләгәндә, һөйләүсене, иҗатсыны, димәк уйлаусы, димәк шәхесте, ул шуга юрәт иткән икән ул шәхес. Туктату ярамай. Нисек актер үзенең ролен шунда ук шәп итеп алып китә алмай, нисек ат шунда ук сапкынсылап китә алмай. Һәммә нәмәнең үзенең рәте бар. Һәм бына күп кенә балаларның
ысындан да сәсән қаны, сәсән йәне булган балаларды мин өндәүләр куеп китәм. Уларга без ирек бирмәбез, елкәне асылып та бетмәй, ул сыгырга мәҗбүр. Яки ошо юлдан башлалы дип әйтәбез һәм без уның илһамын, иҗади илһамын, комарын, игътибарын нитәбез, кузгатабыз. Менә ошо ярамай дип уйлаймын. Құш та ұсалыр, қамға құсса яр табып, уда елден баталыр. Матур миңе дан болмас, үстінде йөргән болмас. Шаулап болот қалқанда, құйында осыққанда, көкте құшта ұсалыр, қамға құсса яр табып, уда елден баталыр. Мен сапқанда ел құбыр, ташта ятып түзалмас. Хау тұлқыныр қайнашыр, хауда балық кедалмас. Қафтауымына типәм мен, он талқандай оралыр. Тире яқтайын болса, бірігі қалмай қайралыр. Кандыракүл буенда 3 күн буе Урал батыр кобайыры яңгыраны. Балалар үдәре дуслашты, бер-береһен кобайырсы дип зурланы. Туган yerine, халкына тереху беркән Урал батырдың васыяты буенча кеше дөньяга яхшылык менән яшәргә килә. Халкыбызның 1000 еллык акылы тупланган Урал батыр кобайыры менән рухланган яшьтәребез сәсәнлек асылын, сәсән рухын яңырта. Ятлау әле аңыңа хиңдирү, рухыңа хиңдирү, телеңә хиңдирү дигән сүз түгел. Ятлау гына китте. Ятлау әле эпосында хиңдирип алып башкаларга да yetkерәм дигән сүз түгел. Шуннан һуң икенче бик зур теләгем һәм сәсәнде сәсән иткән ул әйтеш мәйданы. Программалар икенчеләп китеп барып, әйтеш мәйданына гомумән урында юк. Чөнки телде ул уйнап та, йырлап та, шаярып та, ирмәкләп та, илатып та өйрәтергә мөмкин һәм бала рәхәтләнеп ул йөзеп китә. Чөнки аның генетикаһында ул үлмәгән һәм үлмәячәк ул тел. Инсценировкалар ул балаларның иҗади куәтен арттыра, әмма театрдан күсермәләр күбәйде. Беренче һәм икенче һәр вакыт бер үк сюжеттар. Каны сөйдә, Тукмалу һәм әби. Бына балалар шул кадәр ихлас һәм иҗади һәм талантлылар. Бына тигән табигый материал укытучыларның эше бу. Укытучыларга мутлак иренмәенчә эшләргә кирәк. Чөнки кобайыр һөйләү ул һинең балаларны ошо майданга әзерләү түгел, ул һинең башкорт дәүләтеңнең дәүләт телен ошонда раслаудың бик зур мәктәбе. Баланың аңына ул мәңге үз гомеренә кирип кала торган бер майдан ул бу. Үтәлә китә торган майдан түгел. Һәм шуга күрә бына фақат ошонда дәүләт теленең раслануы асыкланала. Бына балалар бит авыр итеп әйткәндәре лә хатта рәхәт итеп ошоны һөйләйдер. Менә һөйләҗәгеләре килә уларның. Ягъни без әле кобайырыбызны мөмкинлекләрен асып бетмәйбез. Урал батыр әлбиттә бер Мөхәммәтша Бурангулов язып алган менән генә шикләнмәй. Ул теркәп калган вакытында, ләкин уның варианттары ла булырга тиеш. Кайдалар өдек йолпыктары ла булырга мөмкин. Шуңа күрә лә урындарда шуларга ла игътибар итегез. Урал батыр дигән һүзе тагы ике артыннан 2-3 һүзне үзенә ияртеп, бер һөйләм барлыкка килтерһә лә теркәп куйгыз. Кайда, касан, кем һөйләгән уны? Бына бу шулай ук Урал батыр эпосының кайдалар вариантының бер ярсыгы булып йөрүе ихтимал. Шуңа күрә лә әле Урал батыр эпосының серләре асылып беткән дип уйларга ярамай. Уның серләре бик күп. Буны кешелектең бала сагы тудырган һез балалар, ана шул кешелектең бала сагындагыса фикерләгән буын кешеләре, һез үзегез дә Урал батырды кат-кат укый торгач, нимәлер өстәй алаһыгыз.